29 мартта Иске Күктау авылында яшәүче кадерле киленебез Мөхәррәмова Фәнисә Җәүит кызы күркәм гомер бәйрәмен 55 яшен билгеләп үтә. Безнең кадерлебез бар гомерен саулык саклау өлкәсенә багышлады. Инде 32 ел югары яркәйнең стоматология бүлегендә балаларның авыру тешләрен дәвалый. Районда, эшендә ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр ул. Гаиләсендә дә уңган, сөекле тормыш иптәше. Энебезгә бар яктан терәк, таяныч ул. Энебез Айдар белән 2 ул үстереп, югары белем бирделәр. Уллары хәзер үз һөнәрләре буенча эшләп йөриләр. Шундый изге якты бәйрәме көнендә без сиңа ихлас изге теләкләребезне юллыйбыз. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрмәй яшәргә язсын. Һәрчак шулай ачык йөзле, кешелекле, көчле рухлы, юмарт һәм ярдәмчел булып кал. Сиңа Ходай барсын өйеп биргән, булдыклысың, ихлас күңелле, изге йөрәк, уңганлык һәм шәфкатьлелек бизи үзеңне. Бәрәкәтле озын гомер сиңа, саулык булсын ныклы юлдашың. Бергә гел-гел яшәү язсын, син бит тормышыбыз кояшы. Сине яратып һәм хөрмәт итеп апаларың Фирузә, Флүрә, Василә, Илсия, җизнәләрең Рәшид, Ришат, Альфир, Рәзиф һәм барлык кеше туганнарың. Хөрмәтле Фәнисә Җәүит кызы Мөхәррәмова, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Алда әле тагында тормыш шатлыклары, көтелмәгән бәхетләре сезне көтсен. Һәм ул куанычлы мизгилләрне гаиләгез, барлык якын кешеләрегез белән бергә каршы алырга насыйп булсын. Җырыбыз сезнең хөрмәткә яңгырый. Күрергә шатлыкларга күмә